Көзілі күнел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Сентябрьнең сары яфраклары тамчы булып төшә җиргә. Әле яңа гына күргән идем, тагын ничек хәлләрен белергә. Яңлавыгызча бу шигъри юллар гашыйк җаннар өчен яңгырый. Беләм, ләкин мин сезне шул гашыйклар кебек якын күрәм. Башлыйбыз. Күзгә күз карашып тапшыруны чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә. Мен аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Якынрак килегез. Ятлар менән килгән һөюем һин, ятлар бүләк иткән ярым һин, йәндәремә илһам эзләп торган, мәңге хөрмәт йөрәк ярым һин, йәндәремә илһам эзләп торган, мәңге хөрмәт йөрәк ярым һин. Гомер узып тора, көндә уза. Минем өчен генә түгел, һәркем өчендә. Бер төрлелек кенә булып торганда, шундый кешеләр очрый. Бүгенге героем кебек. Ут булып килеп керде студиябызга. Ут бирчәсе ди торган иде минем әни, шундый егетләр турында. Бу инде сүзебез кем хакында бара икән дисәк, ул да үтеп барган үзенең дәвре, гомерендә мин түгел узгынчы, халкым өчен җырлар, туган җирем өчен янып, кияр, üzülеп, сайрап торган бер җырчы ди. Башкорт эстрадасының популяр җырчысы, Башкорт дәүләт филармониясының күренекле солисты, бик күп матур җырларга җан өргән шәп егетләрнең берсе Искәндәр Газизов бүген тапшыруыбыз кунагы. Сәлам, Искәндәр. Хәерле көн, Зифа апай, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Юкка гына шулай башлап җибәрмәдем, чынчынында син килеп керү белән шундый ахаң, җырың белән генә түгел, яшьлегең, дәртең, шундый ошкын, ниндидер заманыңның бер купшылыгы, бер матурлыгы булып, мин булай да сиңа мөнәсәбәтем шундый, шулай дип сине кабул итеп торам. Мин уйлыйм, бүген телевизор караучыларыбыз артык танык безнең очрашудан канәгать калдырырлар дип. Менә Искәндәр Газизов дигән феномен бар. 2-3 сүз белән син кем, мин шул дип үзең хакында ничек тасвирлап әйтә аласың? Беренчедән әйтеп үтәһем килә, ошо тапшыруга менә мин бүген килеп ултыруыма, һеҙҙең менән шунда бергә ултыруыма ҙур рәхмәтемде әйтер инем. Һәм дә инде минең дә бәхетле кеше юк, шул тиклем матур тапшыруга, матур алып барыусы, халҡыбыҙҙың яратҡан алып барыусы Зифа апай Нагаева менән күҙгә күҙ ҡарашып шулай итеп һөйләшеп ултырыу, ул аңлаған кешегә оло ихтирам, оло матурлыҡ, оло аһәңлек дип әйтер инем. Мин кем ул? Мин бер ваҡытта ла яш булһам да, яш булыуыма ҡарамаҫтан мин дип әйтергә яратмайым, мин дип әйтәһем дә килмәй инде. Нисек әйтергә? Ходай Тәғәлә тарафынан бирелгән бер бәләкәй генә тауышлы, бәләкәй генә талантлы, үҙенең халҡына хеҙмәт итер өсөн тыуған бер егет дип күҙ алдына китерәйек. Бу матурлыкны без киңәйтәбез һәм без тукталыш сайын инде синең күңел дулкыннары буйлап бергә барачакбыз, Искәндәр. Белорет яклары безнең республикабызның бик матур табигатьле якларында. Ул да инде үзеңә йогынты ясамый калмагандыр. Зияк дигән матур авылда туып үскәнсең. Әниң инде 37 ел балалар укытуга гомерен багышлаган, димәк синең гаиләдән алган тәрбияң дә туганнан тумыштан булган моңың белән бергә үрелеп менә бүгенге Искәндәрне барлыкка китергән. Кичкенә чактан да менә шушындый булдыңмы син? Син менә синең белән концертлар вакытында, солянкалар вакытында, бигрәк тә аеруча дип әйтәсе килә, туган тел концертларында, юлда шуклыгың әллә каян күренеп тора. Синең җыр сүзле икәнең әллә кайдан күренеп тора. Сине әллә ничә урынга бүлгәләп булыр иде. Сине диктор да итеп булыр иде, сине язучы да итеп булыр иде. Сине тагы кайларда менә таратып куйсаң, шу кадәрлек күп Искәндәр халыкка матур яклап ачылыр иде. Димен, син кичкенәдән шулай булдың. Мин
Бәләкәй сактан ук шук булып беттем. Әсәем бит инде мәрхүмә, авыр тупрактар еңел булган. Бездә шул тиклем укытучы булды бит инде ул гомер буена мәктәптә булды. Усал булды дип әйтергә кирәк. Атайым әлеге вакытта исән, улар инде шул тиклем матур гаиләдә тәрбияләнеп беттем мин. Гаиләләбез өсәү, апайым, агаем һәм иң кесеһе мин. Син төпчек. Иң төпсегенә теге, иң төпсеге әйтәләр бит әле. Иле нык шук була. Или нык спокойный була дип әйтәләр. Мин инде нык шук булып беттем. Ул мәктәптә булган. Ул укытучылар менән шаярыма. Ул инде мин әлегеләй хәтеремдә агаем менән 5 яшькә оло, өлкәнрәк. Уның сыйныфташ кызлары менән инде мин уже шаярып йөри торгайным мәктәп вакытында. Вот күз алдына китерәм. Шул тиклем шуклык. Ул инде кәнфиттәр менә баласакта бит инде хандыктарга безнең өләсәйдәр, әсәйдәр, кәнфиттәр, теге тәмле томдарды хандыкка бикләп куялар да, теге самалап кына бирә торганнар өстәлгә сыгып. Мин инде шуның аскыстарын кайда куйганын карап торып әсәйдем. Мин инде шул кәнфиттәрне урлап, мәктәпкә алып барып, барлык сыйныфташларны, барлык мәктәптәрне кыйлап йөри торгайным. Шул тиклем шок булдым инде, әмма ләкин тормыш ага тора. Акыл утыра дип әйтәләр бит инде шуга күрә. Мәктәптә яхшы билгеләргә өләште микән искән. Бик яхшы дип әйтмәсен, әмма ләкин мин нык тырыш булдым. Менә башкорт теле һәм әдәбияты гомумән мин сәнгатькә шул тиклем гашык булып үттем. Бала сактан моң, телевизор, радионан йыр ишетеп калган. Артистлар килһә инде миңа бер нимә дә кирәкмәй. Шул тиклем авылыбыздан инде концерт килә. Менә Фәрит агай Бикбулатов мәрхүм безнең авылга килделәр. Бит инде шул вакытта мин исем китеп, әле 3-4 сәгать алга барып утырдым клубка. Бәләкәй генә сәскә тотып алган булдым инде үзем сәмен әйтәм. Алдымда асканмын шулай итеп, карап ултырам әйтәм. Эй, артистлар ушулай була икән концерт, ушулай була икән сәнгать дип. Исем китеп шуңа әйтәм. Эх, шул агайлар урында әйтәм. Касында булһам әйтәм. Халкыбыз алдына сәхнәгә сыгып әйтәм. Мин дә артист булыр идем. Мин дә ярсы булыр идем дип янып, киеп утырган сактар Ходай Тәгалә амин дип әйткәндер инде. Аллаһка шөкер. Моңлы йөрәкле Искәндәрнең беренче чыгышлары сәхнәдә чыкканлысын. Беренче чыгышым һәрбер авылда, һәрбер районда бит инде балалар теге түңәрәге була, бию түңәрәге яки вокал түңәрәге бит инде. Мин инде иң беренче бию түңәрәге йөри торганным инде әлегә хәтеремдә, мәктәп елларында Әлия Марскина, әлеге вакытта Белорет районының Иньяр касабасында укытучы булып эшләп, бик иң беренче чыгышым хәтеремдә. Колакта сыңлай һаман индәшә кебек әсәм. Авыр сактар бик күп була, түзәргә кирәк балам. Балан йөрә менә мин сыгыш яһаным. Шул тиклем инде теге авылдашлар арасында шун күдем дасып ебәрһәм, күдем дә юм тирларым, күдем теге иң беренче сыгыш бит инде калтыранып торам инде сыкканда. Күдемдә йырның һуңында асып ебәрһәм, апайдар, әбиләр илап торалар менә. Шунда инде моңлы башкарганмындыр инде үзенә күрә. Сәнгать училищесы. Аннары инде без сине яшь кенә дисәк тә синең инде байтак кына матур гына күренекле хезмәт елларында вакланып тора филармониябызда да. Аннары сәнгать академиясендә матур итеп уңышлы тәмамлап, кулыңа дипломнар алып, бүгенгесе көнне син Белореттың горурлыгы алдында сөйләсәк, безне Белоретларда карый туган телне, сиңа зиятләргә Белоретларга да сәлам дип утыр матур итеп гурура. Эх, үзебезне Искәндәр дип утырсыннар. Чын-чынында да лаеклы менә. Шушы аралыкта син кайда гына эшләп күрмәдең. Иң беренче кем менә Уфада синең матур тәңгәлдә халык өчен хезмәттә күреп өлгерде. Искәндәр, син җырларга тиеш халык өчен чын-чынында артист булып китәсең. Кем беренче чиратта күреп алган икән? Кем кайда? Син бит Даланда да, Карансарайда да, мәзәктә дә сынап карагансың. Беренче чиратта кем күреп алды сине? Шушы Беренче чиратта менә әйтеп үтәргә кирәк, нык рәхмәтлемен якташым, бөек якташым. Башкортстандың халык артисты Роза апай Акучукова менән Башкортстаныбызның халык артисты Гали агай мәрхүм Хамзин дар безнең авылга концерт менән килгәннәр. Әлегә баягы шул мәктәп еллары булды ул. Мин 7-8 класста укыйм. Әлегә баягы мин шаккатып бит инде артистлар килһәм, мин уже клубта мәдәният йортында бер 3-4 сәгать алга көтеп утыра торгайным. Хәзер концерт бетте. Ничектер Роза ханым Акучукова, Роза апай мине тыңлап калга булды. Әйдәле Искәндәр улым, керәле әйтәм, апай, мин бит яратам. Мин бит шул тиклем үләм әйтәм, тыңлап карагыз әле мине. Бәлки мин дә ярсы булып китермен. Хәзер клубка кертеп концерт алдынан, концерттан һуң моны хәтер аныклы хәтеремдә түгел,
bir-iki kuplet yırlap karam, istere gitti. Hazır bulardı. Roza apayдың 50 yaşlık юбилейында мен юбилей концертына сакырылдым. Хәзер булар минең өйгә килделәр, ата-сәйдәр менән танышып, ис китмәле мин буларга охшаным. Менә шулай башланып китте ул кызык. Өфлә мин инде 6 класс балаһы Юбилей концертында. Юбилей концертында Филармонияда. Башкортостандың халык артистлары уртаһында матур итеп утырып сәйдәр итеп, матур итеп утырып үттелә китте яшьлегем дигән йыр белән сыгыш яһаны мин ис китмәле матур йыр бит инде. Беренче сәнгать училищесында укыганда Башкортстандагы халык артисты Вахит Кызыровның классына эләктем мин. Аллага шөкер, бик зур рәхмәтем сынакта. Иң беренче база вокал, база ул училищеда башлана, сәнгать училищесында авылда дөрес асу, дөрес йырлау, дөрес тын алулар. Һәр берһелә ул училищеда башлана. Шөкер инде 4 ел эчендә миңа Вахит Галибаевлы бик күп вокал серләренә өйрәтте. Айрылса, олы рәхмәтләремдә әйтеп үтәһем килә Дәүләт сәнгать академияһының да вокал бүлеге итәкчесе Моң Алияһы. Минең өчен генә түгел, бүтән бик күп йырчыларны олы сәнгать юлына чыгарган, бик күп талантлы йырчыларыбызга канат куйган вокал ягынан укытып чыгарган, кеше иткән укытучым минең Сәгитова Фәрзәнә Фаткулла кызына олы рәхмәтемдә әйтәһем килә. Минең үз кулымда барһына хужа үдем, иктендәрем етеү менән яна йөрәгем. Юк, ин киткәнгә көймәем, юк, мин дә һине һөймәем, юк. Без кабызган һөю кисеп, бик назлы бер төштәр булып мәңгегә үткән. Әткәй ягыннан генетик яклар әнкәй ягыннан кечерәк булган Атай да минең бик моңлы, атай җырлыйлар. Оннан хуңгырак килә битерем. Әсәем дә бик моңлы йырланлар. Уларның икеһендән дә килгән генетик яктан миңа вокал таланты дип әйтергә кирәк. Хәзер әсәемнең әйткән һүзләре, мәрхүмәнең әйткән һүзләре итендә. Булым, укуыңды ташлап кайта күрмә. Обратно дорогу нет. Укуыңды матур итеп бетерәм. Өйләнә күрмә вакытһыз. Кызларга гына бара күрмә вакытһыз. Укыт итергәйне менә. Әлегрәк хәтеремдә мен инде сынакта 4 ел буена шул тиклем тәрбиянең шулай бирелешеме, хүсле тәрбия, рәхмәтле мен ата-сәймә сынакта курка торган идем. Мин укый торганым, аңламаган фәннәрдә шул тиклем рәхмәтем зур. Менә сольфеджио бит инде муз грамота дигән фәннәр бар. Уразбахтина Резида Әнвар кызына олы рәхмәтемдә әйтәһем килә. Менә бәлкем карап утырган фәниләргә барыгына ла олы рәхмәтем. Менә шул урында менә күрдегезме миндә бүген нинди кунак. Менә тын да алмый тыңлап утырам. Мин бүген үзем кунактагы кебек утырам, чөнки Искәндәр аңар искитәрлек син Искәндәр белән очрашып алган вакытларда сәхнә арты, пәрдә артларында да хайран булып шулай ихласлык менә иң бизи торган сыйфатларның берсе синдә ихласлык. Ул бүтән җырчыларда укып биткән, барысы да тамамлаган, чыккан, синең кадәрлек рәхмәтле булып, синең кадәрле матур иттереп шулай һәрберсенә күңел җылыны бүлеп, эфирга бүленгән вакытта да үзең хакыннан бигрәк алар хакында сүз алып барулар, бу тагын да синең дәрәҗәңне арттыра, дәрәҗәңне бөек итә. Яшең яшь булуга карамастан, уннан артык ел хезмәт ваклаган кешесең, шулай шуңа күрә халык күңеленә күптән кирдең. Ансын инде без хәзер ваклап әйтеп торуның кирәге дә юк дим, чөнки билгеле исемең Татарстан якларында да билгеле, безне бик күп яклап, безне тирә-як өлкәләрдә дә карыйлар, син таныш. Ләкин күптән вакыт менә шушы эшне башкарырга һәм шунарга менә ныклап нигездә тотынып алып китә. Бу хакта ни уйлый икән Искәндәр? Бик матур һорау, Зифа апай, бик матур һорау. Сынапта һәр кемдең үзенең планы бар бит инде, һәр кемдең үзенең төркеме. Сынапта бу һорау турында бик күп бирәләр бу һорауды миңа. Үземнең төркемне булдыру дигән сынапта менә без филармониягә эшләгәс бит инде сәнгать академияһыннан һуң филармониягә киләбез һәм монда килеп ингәс тә һиңә үзеңә генә тәгаен төркем асмайдар. Мондай Әлбәттә юк. Мондай закон юк. Ниндидер төркемдә үзеңдә хына балаң, ниндидер опыт алырга кирәк бит, ниндидер канатыңды ныгытып алу, республикага сыгып күренәһең бит инде. Республика әлбәттә мин инде филармониягә тиклем сыккан инде. Булай әйтүем менән генә шулай дип әйтәм, шөкер инде. Әлбәттә бундай хыялдар бар, Аллага шөкер. Бүген генә менә килеп сердә асқым килмәй минең. Bütün nimelerimde benim ədir Allah'a buyurha.
Бына сер булып калган Назиф апай. Әлбәттә, үдемнең төркем буласа, үдемнең төркеме менән матур итеп республикабызда һәм сит өлкәләрдә халкыбыз өчен йырлаясакбыз, халкыбыз өчен биясәкбез, барыгыла яхшы буласак. Алдагын Алла белә. Көтәйек. Кызлар ярата инде сине, нишлибез инде? Яратмаслык түгелсең инде. Менә бәхет шәхси тормышта. Әнә тегендә күпме кызлар утыра. Шул кадәрлек синең иҗатыңа Миллион кызлар карап торалар дип. менә миннән алда үзе әйтеп тора, бәхетлеме мәхәббәттә? Менә шундый шая егетләрнең берсе Искәндәр Газизов дип сорасалар. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Мин бәхетле беренчедән. Ата-сәем менән бәхетлемен, тугандарым менән бәхетлемен. Алла рәхмәтемне беренчедән уларга әйтәм килә, ата-сәемә. Шулай итеп якты матур дөньяларга мине тудырып, матур итеп мине укытып, кеше итеп, олы юлга сыгардылар. Алла рәхмәт. Алла рәхмәт минең апайыма, әсәй урынына калган бер туган апайыма Алла рәхмәт. Һәр вакытта ул әле контрольдә тота мине. Һәр вакытта ла контрольдә мин. Алла рәхмәт агайыма минең. Һәм дә инде рәхмәтнең иң олыгы безнең тамашачыларга. Гаиләгә килгәндә инде, үзем шәхсән гаиләгә килгәндә мин бөтен ердә булдырыла әйтәм. Күз тидерәм килмәй. Күз тиелә Газизов апай. Шөкрәйне. Менә әле күз тидерәсе килмәгән гаиләнең теге вакытында язмышында тагын берникадәр беләбез. Кемдер булды, кемгәдер мәхәббәттә урын бирдең, күңел бүлдең, аның белән аңлашылмый гына китешмәй, яшьлек ялгышу булган иде Искәндәр. Халык теге якта. Бер яшерен батырын эше бездә юк. Әлбәттә, бер яшерен батырын эше юк. Нимә дип әйтергә кирәк? Һәр вакытта бит инде теге руслап әйткәндә существуем в этой жизни. Был тормышта без яшәйбез, безнең менән идаралык итә ул иртәге Ходай Тәгалә, Аллаһ Тәгалә. Әйтә һәр кемнең язмышы үз кулында дип әйттеләр дә Ходай Тәгалә кушканын күрәбез. Беренче теге сорауга. Беренче гаилә менән бәлкем безгә язмагандыр бергә яшәргә, нисектер шулай килеп чыккандыр бәлкем. Мин инде моның менән теге урында тукталып калмыйм дип әйтергә кирәк. Һәр кем үз кушканын күрә, шулай инде. Әлеге тормышымда үземдә бәхетле итеп саныйм, Аллага шөкер. Гаиләлә матур итеп яшәйбез. Һәм инде Ходай кушканын күрәбез, Назиф апай. Бер нинди яшерен батырыны юк. Искәндәр шул кадәрлек сәхнә кешесе, шул кадәрлек иҗат кешесе. Ник җырчыга өйләнмәгән дигән сорау бирсәләр, ничек җавап бирәбез? Ник җырчыга өйләнмәгән? Икенче тапкыр уйлагач бит, уйлап. Менә парлап җырлыйлар. Парлап җырлаучылар отышлы. Әлеге вакытта сәхнәдә миңа күп вакыт әйтәләр, тапшыруга килгәндә абзыйраклар да инде. Менә парлап җырламаса теге яки бу хатын кыз чыкмаганда булыр иде. Ире янында булмаса ул кагылып сугылып та йөрер иде. Бик әллә кемдә булмас иде дигән абзыйлар да менә бу тапшыруга килеп утыралар. Синең кебек егет янында тагын бер җырчы пәйда булган булса, бәлки үзеңә дә гаилә ансамбле буларак төркемәлеге дә баягы сөйләшкәнчә җиңелрәк булмасын. Син принципиаль рәвештә җырчыга өйләнбәскә дигән куйган, ләкин син әллә синең күңел халәтеме бу? Бұл сұрауға мен былай деп жауап беремін. Икеңдә сәнгать кешеге булһа бит, дөньяны бит алып барырга кирәк. Тегеләрнеке бит бара. Тегеләрнеке бит шулай ук бара. Тегеләр җиләктә утырта. Кишердә үстерәләр. Бәрәңгелә утырталар иде. Лексусларда да йөриләр. Шулай. Бармыймы ни? Миңа язмагандыр инде, күрәһең. Шулай гына инде миңа язмагандыр инде. Сәнгать теге йырчы кыз язмагандыр инде, күрәһең. Ләкин мин буннан киймәйм. Мин инде уйлайм. Мин Искәндәр урында булсам, бу җавапны булай бирердем. Мин сәхнәдә үзем ут булгач, минем янда күләгәдә калмаспы дип куркам, Назиф апай дип. Бер үзе 10 кеше өчен җырлап торган чакта күз алдына китерегез. Югыйсә әле бик теге тумыштан бәк моңлы гына тавышлы кыз булмаса, баса бит бу, баса. Сорашасым гына килгән иде, сезнең кызыксынганны. Мин уны басар идем. Менә икебездә булһак барабер или хатыны баса, или баса бит инде. Икеңдә менә туп торгына барып булмайдыр ул минеңсә. Запись дигән. Ләкин Искәндәр белән бергә гаиләдә матур итеп китеп барган адымда барган. Менә провокация башлады Нагаева дип утырмасыннар. Чөнки сезнең кызыксынуны беләм. Аның белән булган матурлык аралыгы өчен әлбәттә ике кулында күтәреп, фақат син җырлап кайтканда
тыныч, тәрәзәдә утлар булган, өйдә тәмле, җылы аш исләре Әлбәттә. булган, гаилә сине көтеп торсын. Әлбәттә, Менә бу җирендә шулай шулай гына. Аннары җырчылар турында шулай да сөйләшәләр. Ләкин өйдә хатын көтә, аның эше шул инде, баласын карый, ул утыра, менә. Сәйин кайната. Теге якта сибелдерергә мөмкин, бу якта сибелдерергә мөмкин. Ышанамы иптәшең сиңа? Син аның үзенә ышанасыңмы? Кайбер кеше шулай ди, киресе була. Үзе кайтуга ишек бикле, хатын кайдадыр булып та калырга мөмкин, һәм ул бик дөрес булмаган юлда да калырга мөмкин. Бу яклап ничек? Ул бит әле таяктың ике башы бар. Икең бергә җырда сәхнәдә аерылып кайтып китмәй, бергә йөри, бергә кайта. Мин үзем бит инде асык, Зифа апай мине беләһегез, минең исемдәге тышымда, мин дә алдап дигәнем юк. Әгәр дә мин алдап караганым бар, сак Килеп чыкмай. Килеп чыкмайм, барыбер да дөресен әйтеп куям. Моның бер нисәкөн үткәч шөкрайнде. Миндә ябайлылык, миндә ихласлык, миндә кешегә ышану шөкрайнде. Үземә лә ышанам мин. Үзеңә ышанасың. Үземә ышанам әлбәттә. Үземә ышанмагас бу дөньяда бит. Хәзер теге кызлар электрге кайсын сайлый микән дип менә меңнәгән кыз күз алдында чәчкә бирүчеләр арасыннан барысы да бер төрле кызлар итеп кенә күренәме? Әллә кайбер вакытта күзләр теге нур бүркебрәк китмими? Дигән шаклар бар бит инде, шулай да бит. Дигән саклар бар әлбәттә. Тәрбия икесе бар әлбәттә, Зифа апай бар. Искәндәр, мин һинән малай табырым, яки булмаһа кыз табырым. Әлбәттә мондай хрода, мондай интернетта хәзер бит заман, интернет заманы. Ничек җавап бирәсең? Мин көлем дәгыям, яки бөтенләй әйтмәйм. Көлем дәгыям, рәхмәт дигән була инде үземсә. Кызык бит инде, интернетта ул кирәк бит. Көлеп кую гына әллә нәрсә бирми, менә тактильный отношение дибез, урысча якын килмәүлек кенә. Ул яки кызың артыннан кайтмас, бәлки дигән гына. Ондай хродаларны мин өстен генә үтеп китәргә тырышам. Хәйләкәрләнеп кенә. Хәйләкәрләнеп кенә, матурны әйтеп рәхмәт. Дилбегәдән ак тотасыңмы Искәндәрне шундый вакытта, Искәндәр дип. Әлбәттә, һәрбер мондай язучылар. Чөнки сине әле йортта хатын гына көтми, син Башкорт дәүләт филармониясының йөзе. Менә җитдиләнеп китәләр шул вакытта. Йөзе. Кая барсаң да, кайда йөрсәң да, синең хәбәрең дә үзең белән китә, үзең белән кайта. Шулай. Яшәрмәй япрактар һаргайгас, дөньяны яшәртә якына, йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңә аз гына, наз гына, йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңә аз гына, наз гына. Комплекслар бармы синдә? Менә карап торасың синдә бит, син ишемдәге тышымда дисең. Дәлек каранимый мин. Менә күңелемдә кырһалар, бит гомумән сәнгать шәйдә шуның Зифа апай. Һәм менә дә бит бик күп гасырларда бергә йөри бит, Аллаһка шөкер. Һәрбер кайфта кырган вакытлар булһа, менә әлбәттә концерт вакытында ул була бит, юлда китеп барам, уйланаң, менә хәзер көз җитте бит инде, менә сентябрь айдары хагышлы ятырга тора, хагышлы бит инде, агаслар менә бит. Син күңелдә, йөрәктә пессимизм, оптимизм. Әлбәттә төрле вакытлар була. Төрле вакытлар була. Мин күңелемдә шундай күңелем мине теге инәгдә монда әйтеп куям инде. Искәндәр мәйтәм, үземә һөйләшеп куям. Бигрәк хатын кызлардан да мәйтәм, хужымын инде. Шул тиклем теге бөтен нимәгә ышанып, бөтен нимәгә теге менә юлда китеп барганда менә күрәм, төлкене табап китәләр. Төлке тапалып кала. Шулны мин авыр кисерәм менә. Искәндәрнең кайсы ягын үзгәртер идең? Мин менә бу йомшаклыкты үзгәртермен, ләкин үзгәртә алмыйм. Шундай душевность миндә, шундай ихласлык, тәрбия шулайдыр инде. Синең күңелеңне катса, тамашачы сине аңлар иде микән шул кадәр Искәндәр итеп кабул итеп. Менә сәхнә җырларга чыгарга торасың. Шул хәләттә ни уйлыйсың, кемдер дуга укый? Төрле тамашасы утыра. Кайдарда гына йөрмәй менә ул булганмы, Рәсәй була бирәбез, аның бер өлкә Силәб өлкә, Курган, Перим, төрле яктардагы силләрдә йөрибез. Нинди генә кеше утырмай залда, Зифа апай. Һине изгелек теләп утырган тамашачылар бар. Һине күрә алмаган тамашачылар шул ук вакытта бар бит инде. Төрле энергетика, шул ук бит Уфабызда. Сине ник күрә алмаска мөмкин? Ул кеше сиңа шуннан ары яраклыктан якынаймаган булып чыга бит. Менә мин сорауга җавап бирә алмыйм. Төрле кеше бар. Ул һине ярат, һәрбер теге кешеләр эшләгән кешене күрә алмайдар бит инде күпселек. Унда кешеләр дә килеп башлана. Мин уйламыйм, минең дошмандарым бар дип мин уйламыйм. Мине күрә алмайдар дип мин уйламыйм. Гомумән ултыралар уйлаһым да килмәй. Булай гына әйткән. Һәм чыкканда сәхнәдән чыгасың, чыкканда нәрсә үзеңә? Мин сәхнәгә чыкканда әлбәттә защита куеп сыгабыз, утырып сыгабыз, уйдарма мин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Малик яумиддин. Ияка набуду ва ияка настагин. Ихдина сиратал мустaqим.
صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين деп оқынып сығырға тырышамын мен әр уақытта. Несін дегенде көргенім де бар, ұлы буын артисттарын, дәрежелі артисттарын оқынып әр уақытта сығалар сахнеге. Келіп шыққан кейін сезесіңме, қойдадыр яқшы көңіл бар, қойдадыр сеңа бәрелер. Көрін, ана шуны айтам бет, мен залдан индеген кісілер отырмай, сын ихласлылықпен қарап отырған тамашасылар бар. Құйдақтынан ғана қарап отырған тамашасылар бар, мына шуларды көрген кейін. Тұрмышта перденің бияғында бармы кире сеңа тискері болған дұшман деп айтайық ма? Бек яратмаймын ол сөзді әлбетте, бармы шындай сеңа? Мен де яратмаймын дұшман. Сеңа қаршы ижаттам ол дүнияда сеңа қаршы кісілер көп ұшыраймын сеңа? Бәлкім бардыр да, мәләкен мен көргенім жоқ мұндайда, көрем де көрмемешке халышам. Ғыммен дұшман деген, насарлық деген хүд менің көңілімде, хедің де көңілігі де жоқ, менің де көңілімде жоқ. Біт ябай ихлас кішілерде ондай насарлық яшамәніне. Менә яш кеше буларак, яш җырчы буларак шундый социаль челтәрләренең гүш килеп торган чагында эләктегез. Заманның шаукыма, интернет челтәрләр, телисеңме, теләмисеңме сез анда. Инстаграмда бит инде шундый һөҗүм яхшы яклап та. Һөҗүм итәләр. Һәм теге бер йөрәгендә эләктереп алган. Ачы телләре белән дә һөҗүм итеп, шуның белән дә пиар башлана. Ике якка да теге бу якта утырганнар да пиар эшли үзенә, бу якта утырганнар. Шул һөҗүмнең яхшысын ничек кабул итәсең? Шул һөҗүмнең сирәк булса да тискәре килеп чыкканына ничек син җаваплыйсыңмы? Аның белән гәпләшеп утырасыңмы яки теге рус телендә әйтсәк заблокировать итеп куясыңмы, ябып куясыңмы, ничек итәсең? Зифа апай, Раудар безнең әкияттәге шикелле бүген инде хис итәм бик шәп бара. Безнең тамашаны ысынлап та интернет заманына эләктек. Менә бит ул һедің заманга яшьрәк вакытта Нинди ул без яшьрәк, мин бүген шунда. Мин инде олы бүген кеше әйтмәйм. Менә илегрәк югыны бит менә һуңгы 5-6 елда гына сыкты менә интернетның шартлап торган сага бер yerеңдә генә артистларда эләктереп калһалар. Кемдең инде күлмәгә әдрәк йыртылып киткән, кемдең унда туфли әдрәк теге кремланмаган. Менә әйтеп карыйлар моны. Тишек җирен зурайтып. Кемдең әдрәк кенә керфеге буялмаган хатын-кызларга караганда, кемдең ис китмәле интернет заманында яшәгән. Һәм син шунда ничек йөзәсең? Мин әле, бит ничек йөрәм? Интернеттан сыкмайбы. Авыруга әйләнде хәзер. Мине һәрләйдәр инде калвакта. Алып куй инде шу телефоныңды. Теге баласыгалар һәм отыр. Алып куй инде. Юлда, хатта рөлдә китеп барганда ла мен өйрәнгәнмен. Без замана балалары бит. Нишлисең менә шушы ике катлап? Җавап бирәм кайберләрдә заблокировать итеп теге кара исемлеккә кертеп куйганым бар. Шундай үк дәрьядалар. Иногда барганда укыйбыз. Бер истек кешене Иң ачысын мисал итеп әйтәләр. Бәкәлеңә сыккан менә җаныңны кидергәне нинди булды менә таңнап утырсын теге якта сине. Һәм алып бердең син аны. Ул нинди сүз булды? Кешесен әйтмәйбез бит инде. Кешене әйтеп тормыйм. Юк, җаныңа тигәне. Бәлки бер-ике очракында әйтергә мөмкинсең. Кызыклы бит. Менә Искәндәрне нәрсә белән? Аны менә әле искә төшмәй икән. Теге була шундай хатта теге язган тамашасылар, кызлар язалар. Шул тиклем итеп һинең иҗатыңды хөрмәт итеп мин сәскеләр белән киттем. Хатта миңа бер генә лә бурылып караманың йырлаганда дип әйткәндә тамашасылар була. Бик күптәр. Монсы бит инде бик йомшак гына әйтелгән. Катыларына бармы? Катырагын әйтеп тормайын, сер булып. Әйтеп тормыйсың инде. Инде Инстаграмда, контактта дусларың подписчик ничә инде хәзер синдә? Подписчик минем бер заман 21,000 булып киткән, шуның нисектер әле нинди кәмүсәнлек булды или ни төштеме шулай? Нимә дип әйттеләр? Соранча. Популярлык шулай төштеме дип әйтәйек, сайрап әйтәм әлбәттә. Популярлык төшүдән түгел инде бу инде нисектер подписчиктар кәмене әлеге вакытта минем Инстаграмда 13,000. Үзеңнең популярлыгыңны нинди бөеклектә дип исәплисең бүген? Мин бүгендә бик зур ярсыт дип исәпләмәйм, бик зур артист дип исәпләмәйм. Ябай авыл егете итеп исәпләйм һаманда. Йырларга яраткан үзенең халкы сын Ходай Тәгалә тарафыннан бирелгән тавышты бирүсе халкыбызга ябай бер малай дип исәпләйм үземдә. Ябай гына малай, башка халык җырларын, Гөлназирәләрне, уелларны, Зөлхиҗәләрне, Уралларны, татар халык җырлары, Зиләйлек, Тәфтиләүләрне, урманнар, үзебезнең Урал таулары ызынлыгында суза торган егет, җырлый белмәгәннәр, җырлый белми генә җырлаганнар, ни сөйли торгандыр, менә Искәндәр
Шулай инде гадилегең бар, ихласлыгың белән бергә гадилегеңдә үзеңнең бер көлеп тора. Син Юк, каны әйтмәйләр бит апа. Ябайлыкта бөеклек дип менә нинди генә олы менә шул тиклем менә дип әйтәм, күпме бергә йөренек Зифа апа концертларда, гастрольләрдә шул тиклем менә мин бөек артистка, бөек композитор, бөек алып барысы дип буны халкыбыз белә, телевизор карасы. Мин һәдән бер вакытта ишеткәнем юк. Мин шул вакытта свет сүнә һәм тапшырырның ахыры аннан артабан дәвам итә куя. Була бит шулай, свет сүнә дә яна. Шуңа мин бер касында да ишеткәнем юк Зифа апайдан. Мин Зифа Нагаева, мин шундай кеше, мин популяр, мине тамашасы. Ябайлыкта бөеклек һәм ул шулай булырга тиештер. Мин кунак хәзер Искәндәр алып баручы. Рәхмәт, Познер. Рәхмәт. Искәндәр, менә репертуар сайлаулар бик четерекле карыйсың. Шуннан бер җырлаган җырларыңны менә елга яшьләр хәзер үзгәртеп торалар. Тиз эшлисең, бик акрын эшлисең. Җырны бик җентекле эшлисең, акрын уйлап карашсың, эшлисең, кемнәр белән эшлисең һәм репертуар туплау. Или халыкты илатырга тиеш, или көлдерергә тиеш. Минеңсә шулай менә мин һуңгы вакытта менә ныклап аңлап биттем шикелле. Ныклап акыл утырды дип әйтәйем микән? Сынапта тегендәй мондай шылдай булды йырдар, минеңсә миңа бармай менә йырлай алмай менә. Темповой йырдар дип әйтәйек менә Зифа апай. Һәдән дә йырлай йырлап китеп бит инде Аллага шөкер замана йырын, ул йырны мин бик нык ярата башкарам, әле бөтен йөрдә. Әлбәттә репертуардан йырсының язмышы, йырсының киләсәге, йырсының эше, йырсының дәрәҗәһе күренә. Ул булһынмы халык йыры. Халык йырдарында бит тайла белергә кирәк. Ул булһын композитор йырдары. Шөкер менә мин һәр вакытта искәрем, әлегә баягы Зифа апай һәргә әйләнеп кайтабыз. Ой, Зифаның йырлары шәп, Зифаның йырдары матур. Сынап та менә композитордан да нык тора. Композитор менән дус булу, шөкер Зифа апай тавышына тап килгән, тавышына тап китереп язылган матур мәгънәле йырдар композиторы табу да ул йырсы өчен иң дөрес юл. Искәндәр сүзләргә өстенлек бирәме әллә көйгәме дип сорасалар? Хүзләре булырга тиеш, шул тиклем йөрәккә инеп матур итеп, һәм инде моң, лирик йырдар матур итеп халык бергә йырлап утырырга тиештер дип уйлаймын үземчә. Күкел ямак күлдән тамсы яшьтәр хөртә, түдә алмай кискә иренеңдән үлбән. Беләм яшең иркән, икене эшләйем һөян. Юк дигәнне кабул итмәем. Бик хагынган кызлар туган якка узар. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Ни өчен Искәндәр үзен бирмәгән продюсерларга, ни өчен мин тирә-якка китим, таралсын минем моңнарым дип шул продюсерның канатасында эшләргә контрактлар эшлиләр. Андый бер дә уй булмадымы? Ни өчен син моны кулай күрмисең? Бик күп булды, бик күп контрактлар, бик күп тәкъдимнәр булды, барында әйтеп бетә алмыйм, мин бу тәкъдимнәргә каршы килдем. Мин гомумән әйткәндә менә бу договор дигән нәмәләрдә мин ничектер тәрбиям шулаймы, үземнең булмышым шулаймы, курку миндә беренче тәүсиратта торды. Договорга кул куяһың 5 елгамы, 10 елгамы менә продюсерлык үдәге. Нидер кабалага кирәсе килмәү Нидер кабалага кирип китеп, мен әйтәм, ситлеккә кирип китеп, ситлектәге кош булып калуың да бар бит инде. Шөкер инде мен әйтәм, Ходай кушканын күрәбез. Үзебезнең тырышлыгыбыз белән, үзебезнең тавышыбыз белән барыбер мен әйтәм, үзебезнең бланкыбызда мен әйтәм теге бик өскәлә китергә ярамай, бик аскала төшергә ярамай теге. Ике дөнья арасында Башкортстанның халык артисты әйтә бит әле Вали тага илем бәтеп. Ике дөнья арасында пырылдап басып йөрәһәң, серединала шул yetkән. Менә минем ялым шулайрак булыр. Шул кадәрле матур тавышлы җырчы дип менә мин үзем дә ишеткәнем бар, бик якын күрәбез дип миннән сораганнары бар. Син беләсеңме Искәндәр Газизовны? Беләм генә түгел җырлашабыз бергә, бик хөрмәт итәм дип. Ник аның һаман лаеклы исеме юк дип әйтеп җанны изеп кенә сораулар бирәләр. Менә теге якта тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз да юк дип әйтмәс. Алла буйга барыгыла булыр. Һәм әйтәһем килә, званиялар гына эш тормай. Звание әйттеләр бит әле йырламай, звание беймәй дип, шулай дип. Вакыт yetkәс булыр Аллаһа буйырһа. Без инде башыбызда
bir qasam түгел, ия торган егеттер түгел. Без инде үзебезнең алдыбызга куйган максатыбызга ирешеп, матур итеп халкыбыз өчен хезмәт итәсәк, без халкыбыз өчен йырлаясакмын, халкыбыз өчен хезмәт итәсәкмын, вакыты иткәс Аллаһ Син буйга. теге партия заманындагы кеше кебек, тегеләргә рәхмәт, буларга рәхмәт, халкым өчен яшим, халкым өчен җырлыйм, көтеп тора әле, кая китеп бара, менә максатың бармы, кая югарыга бара, менә синең юл, Искәндәр юлы, максатың тегендә, кая барга, бармы үзеңә куелган төп максат, нигезле максатларың бармы? Әлбәттә бар, максаты шайтан гына була диләр бит Зифа апай, әлбәттә, үзебезнең төркемдә, Нәрсәне син үзгәртер идең менә бүгенге эстрадада, шушы синең максатыңны тормышка ашыру өчен, нәрсә синең күңелләреңне кыра, нәрсә сиңа аша бетми бүгенге эстрадада, менә шушы максатка таба китеп барганда каршылыгы да бар әле, булачакта бит инде, менә шуңа күрә шул борчыган мәсьәләләр бәлки, ләкин ул бар синең теге свет, конце, тоннеле дибез. Демәк, күңелемдә кыра, төрле дә тамашачылар бер төрле йөрмәй бит инде менә. Хәзер шуны әйтәм мин, сәнгать яктан әйтәм, йырчы буларак, артист буларак, гастрольдә йөргән кеше буларак әйтәм килә. Тамашачыларда, яшьләрдә менә әйтәм бит инде, мин исе концертка 3-4 сәгать алга барып утыра торганда әйтеп үттем бит инде бай. Балаларды сәнгатькә алыптырган менә яшь бомбалар. Хәзер интернет һәрбер менә бәләкәй генә менә тәүбә истәгъфирлатып әйтәм, үдегедеңдә күргәнегез бардыр Зифа апай. Бәләкәй генә бала ул. Әле сандалиендә кия белмәй. Шапкаһында дөрес кия белмәй. Кулында iPhone. 10 модель iPhone 7000лек. Һәм ул шунда кирип китә. Ул шуны көннәр буена менә шайтып утыра. Ул гына түгел инде пенсионер әбиләр дә бездә. Пенсионер әбиләр дә балаларды нисектер. Шул синең максатың. Максатым концертка йөртү, сәнгатькә ылыктыру. Һәм инде тамашачыларды, менә артистлар, бик күп артистлар, шулык Башкорт дәүләт филармония исеменнән дә, шулык икенче организациялардан менә тамашачылар концертка йөргәндәр инде. Менә элекке вакытта алып карайга. Менә былай итеп сорайлы. Менә бу якта ни өчен сәхнәдә җырчы күбәйде, тамаша залында кеше азайды? Ни өчен? Сорау. Менә нөктәгә килеп төштек. Ни өчен? Мин уйлайм, менә әлегә барабызда яраткан интернет тәкъама солайдыр дип. Хәзер бит инде теләгән ярсың да бер-ике кнопкага басып табып була интернетта шакылда. Теләгән yerеңдә шулык бер-ике кнопкага басып тыңлап була. Уңай яклары да күп дип әйтәләр. Уңай яклары бик күп. Менә мин үзем дә интернетта тәдә бер-бер интернетта яшәй алмыйм. Ләкин кире яклары бармы? Менә тамашачыларда мин элекке ник җырчылар күбәйде, соң башка эшкә чыкмыйлар алар. Шуны сорау. Һәр кемдең дә йырлая килә. Танылу бит элек ВДНХда алдыгы савымчылар булган, механизаторлар алдыгы булган. Комбайнерлар. Песогында бирәләр, чөгендерендә, игенендә кайтаралар, пешәнендә биргәндәр жүкләп, шулай булган. Ник барысы да җырлыйсы киләсең бит барысы да бүген. Бүгенге заман шулайрак китә, сынатта бөтәһе үден йырсы итеп күрә килә. Нисектер йырсы теге иң беренче урында торадыр инде. Иң бөек һөнәр ияһе дип уйлыйдыр инде ул. Минеңчә бу иң бөек һөнәр ияһе лә сынатта исен дигән һәр вакытта на виду, һәр вакытта телевизорда, телевидениедә, һәр вакытта сәхнәлә, күдүмендә. Публичность булу, танылу, барыгы танылгы килә. Сыйыр сауганнан соң көтү куганда капка төбенә чыгып басып, аляпкыш булып танылып булмый дип шуңа бөтен халык. Шулайдыр дип уйлыйм. Кеше билет сатып алып үзенең җырчысын тыңларга килгәндә бөтен икенче халәттә утырганын күрәсеңме син тамаша залында? Беренчедән, һәрбер артист минеңчә тулы матур программа белән концертын бирергә тиеш. Ул халык билетты сатып ала бит инде, халык билетты сатып алып килгән. Һин от и до шул сатып алып ук килмәгән халык турында сөйлим бит әле яртысыннан күбесе профсоюзлар. Алар икеһеләр Тыңларга килгән. Икеһеләр тыңларга килгән, икеһеләр түләгәндәр, ә миндә менә замана җырчысы күрдегезме? Менә замана җырчысы. Менә замана тамашачысының арасындагы җырчы бу. Мин аерып әйтәм килмәй Зифа апай, монда беренчедән мин профсоюзларга Алла рәхмәтемдә әйтәм килә. Нисен дигәндә улар безне аңлап, безгә ярдәм итеп билетты сатып алалар һәм китереп утырталар, килеп утыралар улар. Һәм инде менә наконец-то килде менә ошо Зифам дип әйтәләр. Зифа Нагаева яки Искәндәрем килде. Билетты үзе килеп алып, барикадны алгаракмы килеп алып, килеп утырган тамашачылар әлбәттә кадерлерәк һәм әлбәттә улар күңелгә якын. Әлбәттә уларга рәхмәтебез зур. Шул вакытта профсоюзларга икеһенә рәхмәт. Улар өчен йырлайбыз,
Олар өчен эшләрбез Алла буйрса. Моңа элегрәк туарга булган партия заманында арыгына бер беренче секретарь райком партия булган иде бу. Искәндәр, иртән уяндык төш күреп түгел. Күп квартиралар аларның эфирның центрында. Һәм үдемтең студиямда булдырган бик зур итеп бүтән тулы җиһазландырып бездә аппаратуралар мәхәдәргә организациясы вәрнем, егетләр утыртып мотор итеп һәр бер эшләһендә, үзенең һәр беренең эше. Бер шулай бер 3-4 кат жалып утыртырым теге зубовый ягынан. Нишләтергә? Торгындар улар бер йер аларның йер. Ойга менер идем генәсе калды, баскычы юктыр инде, баскычка акчасы җитмәскә мөмкин. Күп акча килеп һәм шулай Их, шулай булса. Их. Шулай да тапшыру ахырына табан йөгергәндә әйтәсе килә. Мөгъҗизә таягы, тылсым таягы булса кулыңда, иртәгәдән нинди иң беренче хыялың тормышка ашырыр идең? Касан да булһа үземдә сынатта сәхнәлә сакырып сыгырыларын теләр идем. Хәзер инде хөрмәтле тамашачылар, сәхнәбез түренә Башкортстаныбызның халык артисты, һәр яраткан ясы Искәндәр Газизовты сакырабыз дигән уй булһын ине һәм инде бу максатка тырышасак бу Алла буйрса. Менә һәр кем янып яшәй. Менә ичмаса, менә монсы их булды теге акчага караганда. Ничек ял итәсең? Ял бик азылыгы, ләкин вакытта ял итәргә тырышабыз. Ничегрәк? Табигать. Әлбәттә табигать кысага. Балык тоту. Яраткан ризык. Нинди истәлек бирәсең? Үзең ни әзерлисең? Үзең әзерлисеңме или Бүтән нимә бешерә беләм, икмәк кенә бешерә белмәйм. Мин гомумән бүтән нимәне беләм. Шунда тәрбия биргәндә инде миңа атасы, мин яраткан ашым ул хурпа, әлбәттә. Кортлап торып, тәмле итеп, халмалап торып хурпа, кав ите. Бuna ошо тәмле аштарды яратам инде мин. Кешеләрдә иң яраткан сыйфат син таянырлык. Кешеләрдә икелек булмау, әйткәндә эшләү, ышанучанлык, я байлылык, матурлык. Ахырда традицион сорауларымның берсе Искәндәр үзенең киләчәгенә нинди теләкләрдә кала? Республика яшәгән кешеләр байрамдагы шикелле яшәһен ине. Һәр берһендә эшендә уңышлыктар теләйм, гаилә бәхете теләйм. Һәр кемдән үзенең максаты бар. Һәр кем үзенең максатына ирешсен ине. Матур булып, гүрләтеп, матурлыкта, байлыкта, гүзәллектә шатланып, кулга кул тотынышып яшәһәк ине. Афарин дип әйтергә кала. Менә хәтта мин күп мәсьәлә торган кешегә дә кыягас кыстырылыкта урын юк Искәндәр булганда. Шын шунында иҗат кешесе, шын шунында сәхнә кешесе, шын шунында актер, театрал дип әйтер идем. Аңа инде мин телевизор караучыларыбызга да җылы теләкләрдә калып булай дип әйтер идем. Синең күңелеңә аваздаш фикерләр яңгыратып, әле синең шундый шагың булай дип әйтерлек. Мин җырлыймын, мин яшимен җырда, татып, шатлык, бәхетләрен минем әле сөйгән чагым, сөйлер дә тәхетләрем алда булсын дип. Шундый теләкләрдә калам. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, күзгә күз карашып тапшыруы бүген дә ахырына якынлашты. Артык булмый сине якын күргән кеше. Мин дә шулай тырыш хезмәттәмен сезнең өчен. Алдагы күршеләргә кадәрле туган тел белән бергә булыгыз.